шул хәтлем икмәле, тәрән фикерле. Мин хатта Расул Гамзатов яйһә башка Касым Кулиевтәргә караганда аның шигырындагы алынган фикерләр тәрәнрәк һәм масштаблырак дип әйтәк, ялгыш булмас дип уйлыйм. Чөнки әйтәк, Расул Гамзатовта күбрәк эмоция өстәлгә Мустафа Кәримдә образ аша ниндәйдер зур фикер уяту. Шул фикерне тормышка ашыру мәсьәләһе куела дип уйлыйм. Яшәйһе бар, хаклаудыңды тиһең, шул хәттәрен һинең хакыма, ләкин мин бит гомерем буе бәйгеләрдә атка саткан атма. Бездән генә калмаган яшәү килер булсак, үлем килер булсак, ят кунак, аңха мине шулса, бәйгеләрдә йөрәге ярылып үткән атма. Минең исемем шушыда, минең тормышымда, минең тормышным идеалым, тормышымның гына төп ориентацияһы дип әйтәм, яңа булмады.